Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Барлык хезмәтләр дә әзерлек режимында. Түбән Кама районында Зәй елгасы ярларыннан чыккан. Теләк тәкъдимнәрне исәпкә алып, быел Түбән Камада безнең ишегалды программасы буенча 47 ишегалды ремонтланачак. Кутлаулар кабул итә. Бөек Ватан сугышы ветераны Рөкыя Сәхабетдинова 95 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Фермерлар продукциясе кибет киштәләрендә. Ясатна баглык киләчәк, аннан соң Кутазы районнары киләчәк. Авыл хуҗалыгы ярминкәләренә рәхим итегез. Якты һәм күркәм бәйрәмнәрнең берсе. Православие динен тотучылар Пасханы билгеләп үттеләр. Медицина учрежденияларын кадрлар белән тәэмин итү, фронтка ярдәм күрсәтү, шәһәрдә һәм районда узачак өмәләр, әлеге һәм башка мәсьәләләр турында җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә сөйләштеләр. Утырышта тагын нинди темалар күтәрелде? Бу хакта алдагы видеоязмада. Всей вашей большой команде. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсе бүләкләү тантанасы белән башланды. Волонтерларга рәхмәт хатлары тапшырдылар. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Түбән Кама солдатларга ярдәм итү өчен берләште һәм бүгенге көнгә кадәр егетләр өчен ышанычлы тыл булып тора дип белдерде Ратмир Биляев. Дети письма пишут. Балалар хәрбиләргә хатлар язалар, эшмәкәрләр, сәнәгать предприятиеләре финанс яктан булышалар, төзелеш кибетләре солдатларны материаллар белән тәэмин итәләр. Шул кадәр ярдәмчел, изге күңелле бердәм безнең халык ди Түбән Кама мэры. Киңәшмәдә башка темаларда күтәрелде. Медицина учрежденияләрен кадрлар белән тәэмин итү һәм шәһәрне төзекләндерү. Административ техник инспекция бүлеге җитәкчесе Альберт Гарифуллин әйтүенчә, соңгы 2 ай эчендә кире элемтә платформалары аша халыктан 250дән артык мөрәҗәгать килеп ирешкән. Булар кар җыештыру, чүплекләрне бетерү, машина кую урыннарын контрольдә тоту, барысы буенча оператив чаралар күрелгән. А именно уборка и вывоз снега, уборка территории и фасадов здания от снега и наледи, ликвидация несанкционированных свалок, контроль за объектами строительства, средствами наружной информации, контроль за парковками на зеленой зоне, детских площадках, производством земляных работ и контроль организации уличной торговли. Түбән Кама районы архив җитәкчесе вазифаларын башкаручы Ләйсән Исхакова да үз доклады белән чыгыш ясады. Ул узган елга йомгак ясап, киләчәккә планнар белән бүлеште. Хәзер Түбән Каманың 60 елыгына әзерлек бара. Белгеч халыкны шәһәр тарихын саклауга кушылырга чакырды. Документлар, фотолар, хатлар, бигрәк тә беренче төзүчләр һәм хәзерге заман геройлары белән бәйле булган материаллар кабул ителә. Альбина Вәлиева, Гөлназ Жаббарова, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Түбән Кама районында Зәй елгасы ярларыннан чыккан болыннарны су басты. Коткаручылар сүзләренчә, вазгыять контрольдә, барлык хезмәтләр дә әзерлек режимында тора. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы көн сайын Камадагы су күләмен тикшерә. Түбән Кама ГЭСның түбәндәге биефында су тәүлек эчендә 20 сантиметрга күтәрелгән һәм 55 метр тамгасына җиткән. Каманың икенче ягында, Алабуга районында ярлар су астында калган. Су яр буе территорияләренә чыккан. Түбән Кама районында су басу зонасына әлегә бернинди торак пунктта керми. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматлары буенча, куркыныч тудыручы критик су дәрәҗәсе 60 метрдан артык тәшкил итә. Вокзал урамындагы 4-нче йортта яшәүчеләр безнең ишегалды программасы буенча фикер алыштылар. Проект Түбән Камаларның теләк тәкъдимнәрен исәпкә алып төзелгән. Парковка урыннары санын киңәйткәннәр, шул ук вакытта яшел зоналарда җитәрлек күләмдә сакланган. Янәшәдә 2 балалар мәйданчыгы барлыкка киләчәк. Төзекләндерү схемасы узган елның көзендә оештырылган очрашуда каралган. Быел республика программасына Түбән Камадагы 47, Шеремет авылындагы һәм Камаландагы 4 ишегалды керде. Кайбер участокларда ремонт эшләре инде башланды. Вокзальный урамын төзекләндерүгә Татэнерго предприятиесе турбаларны алыштырганнан соң керешәчәкләр.
Бөек Ватан сугышы ветераны Рукия Сахабетдинова 95 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Мөхтәрәм юбиляр Түбән Камада 73 елдан яши. 30 елдан артык шин заводында кранчы булып эшләгән. Пенсияга чыккач та актив тормыш рәвеш алып бара. Чәчәкләр үстерә, район тормышында катнаша. Аның юмартлыгы һәм игелеге күпләргә билгеле. Рукия апа балалар йортына һәм махсус хәрби операциядә катнашучыларга даими рәвештә ярдәм күрсәтә. Мөхтәрәм Түбән Камалы Ленинград өлкәсенең Кронштадт шәһәрендә туган. Бөек Ватан сугышы башланганда аңа нибары 10 яшь булган. Бу авыр чорда ул әти-әнисен, анары бер артлы абыйларын югалткан. Ашыйсы килү хисен әле дә онытырлык түгел дип искә ала юбиляр. Бүген Рукия Сахабетдинова котлаулар кабул итә. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында да карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Орзанрак бәядән яшелчә, ит һәм сөт продуктлары сатып алырга теләсәгез, авыл хуҗалыгы ярминкәләренә рәхим итегез. Быел алар 3 мәйданчыкта оештырыла. Комета базарында, Южный урамындагы гипермаркет тирәсендә һәм Камаланы бистәсендә. Түбән Кама фермерлары белән бергә үз продукцияларын Ютазы районыннан килгән кунаклар да тәкъдим итте. Барлыгы 13 миллион сумлык товар сатылган. Рәсилә Сабирова Ютазы районынан килгән хатын кыз кәҗә асрау белән шөгыльләнә. Сөт, иремчек, сыр җитештерә. Бүген әлеге продукцияне ярминкәдә тәкъдим итә. Тәмле, файдалы һәм экологик яктан чиста ди хатын кыз. Кәҗә сөтеннән эшләнгән май, иремчек, сырлар ясап алып килдем. Ремесленный сырлар. Шәк алып килдем, үземнең рецепт буенча, бик тәмле. Нижнекамский хатына да сатып карайсым килде. Сәүдә рәтләрендә шәһәрдәшләр өчен сайлау мөмкинлеге зур. Биредә сөт, ит, йомырка, яшелчә, бал һәм башка төрле продукция тәкъдим ителә. Фермерларның үз клиентлары да барлыкка килгән. Алар ярминкәләрне атна саен көтеп ала. Киләсе атна Бавылы киләчәк, аннан соң Ютазы районнары киләчәк. Һәм безнең үзебезнең фермерлар һәм шәхси хуҗалыклар да бу ярминкәләрдә катнашалар. Сорап калабыз. Сезне күргә телибез үзебезнең ярминкәләрдә яхшы, свежий продукциялар алырга. Ярминкәләр ял көннәрендә 3 мәйданчыкта оештырыла. Комета базары, Южный урамындагы Магнит гипермаркет тирәсе һәм Камаланы бистәсе. Шәһәрдәшләрне иртәнге 8-дән көндезге сәгать 2-гә кадәр көтәләр. Сәүдә рәтләре 1 майга кадәр эшләячәк. Альбина Вәлиева, Гөлназ Жаббарова, НТР яңалыклары. Православие динен тотучылар якты һәм күркәм бәйрәмнәрнең берсе Пасханы билгеләп үттеләр. Аны зур постан соң каршылыйлар. 40 көн дәвамында итле, сөтле ризыклардан тыелып тору төп шарт. Бәйрәм көнне куличлар пешерәләр, йомыркалар буйлар. Шәһәр һәм район чиркәүләрендә гыйбадәт кылучылар узды. Анда йөзләгән кеше җыелды. Олы көнгә багышлаган бәйрәм чараларын халык иҗаты йортында да узды. Кунаклар өчен бай эчтәлекле программа әзерләнде. Кул эшләре остаханәсе, кызыклы уеннар, мастер-класслар, һәр кемгә буялган йомырка бирделәр. Сәхнәдә җирле артистлар һәм иҗат коллективлары чыгыш ясады. Зал тулы иде. Түбән Кама осталарының эшләренә шәһәр мэры Радмир Биляев һәм Россия Федерациясенең Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин да сокланды. Алар барлык катнашучыларны бәйрәм белән котладылар. Әгәр сезгә яңалык ошаса яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.